Казан сөйли. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Айдар Хәлимнең Печән өсте дигән әсәре буенча эшләнгән радиокомпозиция тәкъдим итәбез. Әсәр Айрат Арыслан укуында яңгырый. Чык салкыны, кызлар кулы, җиләс, хуш исләрдән сулыш чагыла. Печән өсте, монда печән генә түгел, сөйгән яр да табыла. Печән өсте, тагын, эх, шушы мәл, тәгәри җиргә җиләк, балгына. Селтәнәсең, үлән гөжләп ава, юнып кына ала чалгылар. Чаңк-чаңк иткән чүкеш чаң тавышы җиз төпкелгә бата ухылдап. Онга баткан юмарт тегермәнчедәй сарут серкәсенә буялып кошлар очып чыга пырхылдап. Уңны сулны бутап, әйләнчектәй, биек үлән кыя ир егет. 17 яшь чагың искә төшә, тирбәлгәндә сарут сөрлегеп. Һәр селтәнү җирдә серле икән. Белми сарут кайчан киселәсен, буыны саен кояш бәбәйләгән. Ялгыш чалгы тисә нишләрсең? Кипкән иреннәрен сабыр ялмап, Тотам калмый ир-ат артыннан, Чыктан тантаналы көмеш коя Милләт аналары, хатыннар. Әнә яшьләр ярышып үлән кыра, көч белән дәрт бергә уяна. Кызларымның күкрәк битләвендә ике йомры төер юана. Ике йомры төер, ике йомры төер, ясында изрәп юана да, дертләп китеп кабат уяна. Кызлар аерым бүлкә бүләр иде. Бүлкә бүләр өчен үләр иде. Тез башлары гына чылана шул, тез башлары гына чылана. Нур балкытып, картлар килә, картлар. Ялтыр калуш, чиста ак яка. Ил тынычта картлыгын сиздерми, кадерен саклый белә аксакал. Егет җил чакырып сызгырса да, кыз өмете күктә ял итә. Картлар аңлый, кызның кышкы гамен җәй айлары бик еш хәл итә. Сызгырсыннар! Соң кем сызгырмаган? Җил җилләнер, печән күгәрмәс. Асыл кызны туган авылыннан Юньле егет читкә җибәрмәс. Борыннары катык көчекләр, Казан кайный, ашчы җиңги әнә камыр баса, Сутлы балтырган иелә биреп, үткән ачлыкларның аһ-зарларын сөйли камырга. Ярышып кошлар сайрый. Мондый моңнан иске дөнья китә яңарып, үлән арасыннан пыяла савытларда кымыз күренә агарып. Чәкүшкәдәй малай утын сөйри, учакка дип, гыйльми ябалак, күзлек кигән, туктап черки тукмый, нәкъ ноктасын оста абайлап җилкәсендә. Кигәвеннәр гыжнап кан суыра, атлар ауный тояк түнтәреп, күк Беларусь чоңгылга үтәлми, чапкычларын куйган күтәреп. Эх, юлларның шушы өзеклеге! Тиле җеннәр ярган кысыклар, бу Рәсәйне хәтәр кысыклардан ат һәм чалгы күпме ышыклар. Кысыкларны мин дә чапмый китсәм, малларымның тамак хаҗәте кышын печән, печән җитми калса, үзгәрер бит космик гадәтем, дөрес күрсәтмәс бит сәгатем. Юк, чабылыр. Ларс-лурс килеп, җеннәр ярган хәтәр кысыктан чалгычылар үтәр, атлар үтәр, тоякларын юып, саф чыкта. Атлар, атлар. Я, бер иркәлимче, канат куйыйм сезгә әбәкләп. Мин бит кеше, айны урап кайткач, сезне төштә күрдем һәйбәтләп. Бер үбимче, миннән соң килгәннәр сезне камчы белән күбекләр, белмичә кысыкта ат белән сак кыйланырга кушкан декрет бар. Алны-артны, уңны-сулны белми, ярсып үлән ишә ир-егет. 60 тулып, 60-ка төрләнгән, кемгә яңа тулган 17. Кызган Зөһрә, мин болай да сагынам үзәннәрдә калган моңымны. Шау чәчкәле күлмәк киеп килеп, ник чәчкәгә төрдең болынны? Тезгән пакусларың тигездер дә, толымың буыннары сигездер. Көпә-көндез күккә алкаланган ай белән сез, сеңелем, игездер. Кояш барда шәйләү мөмкин түгел, айның изрәп төшкән яктысын. Кояш белән бергә төпкелләргә айны алып кергән якты син, Зөһрә. Тутырып та карый алмыйм сиңа, тик күз сирпәм керсез нисбәттән. Чын матурлык бит ул оялта да, сискәндереп куя кинәттән. Җир анакай сине тудырганда, ахры күктән балдак йөгерткән. Күз тимәскә маңгаең агына эскәк белән сөрмә миң төрткән. Хур кызлары хәтта көнлидер күк, синдә шундый серле иркенлек. Онытылган байтак хатирәне кире алып кайттың шикелле. Нинди уйлар борчый сине бүген? Карашыңда кемгә үпкә бар? Кеше китсә, җирдә сагыну кала. Кемне көтәсең син шул кадәр? Елмай! Бәлки синдә кабынган дәрт бер мизгелгә генә бушаныр. Аңлыйм, шулай наян усал булып кол итәсең килә җир шарын. Ах, мин аңлыйм, бу игътибар теләү. Җан азгын тыйнак ялвару. Бу минемчә эчкерсез балалык, сабыйларча гүзәл шаяру. Авыл кызы, беләге гөл сабы, ипле ята чалгы сабында. Яшьли эштә, алар суга төшә, чишмә булганмаган чагында. Сөймәгәне ефәкләргә күмсен, гомерен өзү белән өркетсен, ул сатылмас. Ирке була калса, тәрзә аша сөйгән егетен каршылар да, ерак китәр, кияү түшәгендә түшәп өлгермәгән киленчәк. Төшкән җире булыр ияр кашы, бар бирнәсе ялбыр төенчек. Кем рәнҗетсә, шигырьне хөкем ит. Ул ваемсыз булды, матурым. Шигърият ваемсыз булган саен артты тук тормышның көлсу татыры. Тутырып та карый алмыйм сиңа, тик күз сирпим керсез нисбәттән. Чын матурлык бит ул оялта да, сискәндереп куя кинәттән. Ал офыкка җәяү җитә алмый йөрәксегән юлдашлар кебек без сер чиштек. Җил дә пакусларга егылып төшкәч куйды җилпенеп. Яшь идек шул, көлдек, тагын көлдек, көлдек шундый җитди гамәлдә. Көмеш болан сыман тау чишмәсе өнсез калды гүя бу мәлдә. Һәм син шул чак кинәт җитдиләндең. Уең биләп, бик сак биләүгә, эчеңдәген яшермичә әйттең. Һич кайчан да чыкмаячакмын мин кияүгә. Нигә икән дидең газапланып, хисләр хисне төгәл акламый. Ә сез сөйдегезме, Айдар абый? Мин үземне һич тә аңламыйм. 17-дә кызлар шулай диләр. Шулай диләр, шулай кирәктер. Тик кызларның төштә кияү күрми хыялланмаганы сирәктер, дидем мин һәм көлдем. Нигә көлдем җитди гамәлдә? Кызыл кое гүя минем өчен кызарынды бездән түбәндә. Мин төшемдә гел очам, дидең син. Очам тирән упкын өстеннән. Егылып төшәм дигәч, йөзтүбән югарыга атылам. Ә өнемдә гел газаплы, авыр уйда мин. Ахыры мине ак шатлыклар түгел, бик зур хәвеф көтә мөгаен. Туктале, Зөһрә, шик-шөбһәңә бәяң артык катгый түгелме? Колмакларда оеган рәшә сыман күгелҗем уй басса күңелне, син ашыкма, сеңлем, туктале. Хәер, бәрәкәт дим. Ни әйтим соң? Давыллардан көтми мәрхәмәт, Чәчәкләрең йөзен көнгә төбәп, Килгән сиңа тәүге мәхәббәт. Чү, тын гына. Куе хуш исенә бик сокланса, эзләп үлчәмә. Чайкала да чәчкә таҗын коя, үз-үзеннән татлы үч ала. Акыл сатмыйм. Син миннән күп өстен. Үгет бирүләре җиңел дә. Корабларны давыл суырып ала, кайчак тормыш дигән диңгездә. Фатихам да сөенчедәй кыска. Сүзне әйтмим чират узгарып. Күрәм, сөлек кебек егет килә, яңгырларда балак сызганып. Нигә миңа җавап бирмисез сез? Мәңгелек мәхәббәт бармы ул? Кем ул? Хыянәтсез шаһзадәме? Әллә килде-китте ярмы ул? Сезне сөйгән диләр, шашып сөйгән. Мин киңәшкә мохтаҗ. Сөйләгез. Мин зур хәзер, үземнән дә зуррак. Берүк аңламас бу димәгез. Асадовта әзер җаваплар күп. Шундый төче, эреп китәрсең. Әйтерсең дә сиңа бер туң башка бөти язып бирә диярсең. Мин дә параграфлап бөти язып бирер идем сиңа, таң кызы. Таба алмыймын. Җил чәлдергән ахыры түш кесәмнән бөти кәгазен. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, дигән шагыйрь. Гомум төшенчә. Җирдә тормыш, тормыш булмас иде. Җыр, моң, шигырь, сәнгать тумас иде, һәркем яратмаса үзенчә, хыянәт итмәсә үзенчә, яшәмәсә шушы төшенчә. Сөйдем, Зөһрә. Сөйми мөмкинме соң? Авыр төенен чишү үткәннең. Мин шатлыктан гүя исерек идем, Кайгысын күрмәдем бүтәннең. Минем өчен яфрак җиле исте, Челләләрдә тузан басылды. Мин телсезнең гүя чиксезлеккә Туган теле гөрләп ачылды. Тәүге сөю нинди җылы ләйсән, Күзләрендә камыш аралык, Аның рәсмен айлы камышлыктан Аккош киткән саен карарлык. Айлы өянкеләр, тыкрык, читән, Сау бул. Әйе, кичке уенда. Гармун китә. Кем мендәрдә үкси. Рәхәт тә бу ахыры, кыен да. Галәм бик тар, ул кочакка сыя. Акылсыз вә мәгърур болытлар. Юк, онытылмас безне тик бер тапкыр Ләйлә Мәҗнүн иткән минутлар. Безне күреп, күктә ай уйланды. Тыкрыклардан ялгыз узганда, зәгыйфь йолдызларга юл күрсәтеп, алтын тузан чәчте ызанга. Без гөнаһсыз, якты, агачлардан шәүлә төшсә, урын буш түгел. Сызылып кына ай кузгалган чакта җирдән шәүлә эзләү эш түгел. Әлләләү! Таныйм, Назыйф тавышы. Ул бит шулай беренчедән чыгып пакусын алга баса кычкырып тапшыра печәнчегә йөрәк алкышын. Мин әлләләү белән аңга киләм. Исемә төшә, ах, мин кунакта. Кунак булсаң, табында тыйнак бул. Эшкә килгәч, якташ сынатма. Авылдашлар, баурым тимгелләре, тауларының уйчан баласы, мин бу җирдә по крайней мер хуҗа, мин бу җирдә чалгы алласы. Әтәйләрнең һәлак хәбәреннән дөм караңгы бозлы кичләрдә сике сүтеп йөзлек якмадык без. Ат урынына чаналарга җигелеп, карагайларның елак сагызын похоронка белән кабызып, миргә җылы өргән төпчекләр. Без политик булдык бишектән, сынатмабыз әле ничек тә. Кистереп бетер, Зөһрә, кистереп бетер. Без кисәсен әллә кем кисмәс. Бу үләнне уртлар сөтбикәләр, саранланып кына сөт бирмәс. Тән һәм зиһен бергә ялкаулана. Юк, без азат. Хезмәт ялгына. Түшибез лә, үлән гөжләп ава, юнып кына ала чалгылар. Сөт катык дип чират кыскартсам да, зур шәһәрдә, спай урамда, мин җәй саен авылыма кайтып, чәчкә чаңы очкан буранда, пакусларга төшәм хистән хәлсез. Уйларыма шунда көч алам. Тырышып кына чапкан булам да бит. Картлар сизә, каеш бушаган. Пакусларга төшәм ярты хәлсез. Шул пакуста гына көч алам. Башым да бит мал сөйгәнгә ахыры ат башына ифрат охшаган. Эх, көл Зөһрә, селтән, илтифат ит. Ишетелмиме берәр ят аваз? Чоңгылларны җырлап уятканда, артта ачык кала чалт аяз. Энә түгел без генә, Учак түгел, куз гына. Колхоз диңгез, без корабы, шапылдатабыз гына. Ә көн һаман эссерүгә бара. Сусау каба, артык эчертә. Бар уйларың чәчкәләрдә булса, кымызы да яхшы ук исертә. Сөйдем, Зөһрә, сөйми мөмкинме соң? Вәгъдәләргә күңел ярашты. Кинәт ярым үзе алып кергән сукмагында арыды, адашты. Чит-ят җилләр капка шыгырдатып, ашык-пошык тәрәз кактылар. Әллә кемнәр, эх, кара болытларга айны сөйрәп кереп аттылар. Аңламадым, ничек килеп чыкты, баскан җирем ничек убылды. Гүя минем өчен тау гарьләнеп, тигезләнгән сыман тоелды. Аңламадым. Ахры аңламам да. Каен ничек канга суелды? Гүя миңа, кыргый баласына, күктән сүнгән йолдыз коелды. Аңламадым. Ахры аңламам да. Өскә килде нинди гөренде. Гомеремдә миннән беренче кат ил ваз кичкән сыман күренде. Ышан, Зөһрә, сөю тыштан гына артык шәхси хистән үрелә. Сөю китсә, ник соң табигатькә, яшәүгә дә кадер сүрелә? Җанда скрипкалар, җылаш, фетнә, уч төбендә дымлы кулъяулык. Ялган сөю тома сукырайта, чын ярату өсти уяулык. Кем мин? Нигә тудым? Мәшгулем ни? Нәфрәт ни ул? Ни ул ярату? Мөмкинме соң сөю хәзинәсен үлән төтенедәй тарату? Әле кичен канат төртер кошлар иртән оя корган иделәр. Барысы миңа карап пышын-пышын ялгыз калсын, шашкан диделәр. Бетте, бетте. Каеннарым чүкте. Түзеп, йөрәгеңне өзмә син. Җимертеп бер эч тә, диде дуслар. Ташла, башка ярны эзлә син. Хәтеремдә шәраб касәсенә тәүге кабат ирнем тигәне, Бер ялгызым каеннарны кочып, Син гафу ит, ватан дигәнем. Нигә ватан? Монда ул гына бит. Юк. Гражданин булып ватанны тәүге тою миндә бер вакытта тәүге сөю булып яралды. Беткәнмени белән эш бетерү минем өчен, дуслар, ят иде. Үлеп терел, кеше булып кал да, җирне кочып, җырга кайт иде. Мин беренче җырдан бары шуны беләсе иттем. ни ул ярату? Мөмкинме соң нәфрәт саклыйм диеп, хисләреңне ваклап карайту? Ышан, Зөһрә, сөю тыштан гына артык шәхси булып күренә. Сөю китсә, ник соң табигатькә, яшәүгә дә кадер сүрелә? Айныдым да, җирнең сазлыкларын яндырып йөзләргә теләдем. Яндырам дип ешрак үзем яндым. Шунда тынгы тапты йөрәгем. Сау бул, идеал! Алиһәмне үзем җиргә орып төштем упкынга. Каспий белә, ярыймы соң исәр мине ярга бәргән дулкыннар. Сау бул, авылым, чал диңгезнең дулкыннарын чалып карадым. Юк, ярамый, син бит ир кеше дип, упкыннан кем йодрык янады? Бугазымнан үлем кармаганда курыкмадым. Әмма чигендем. Мин үземдә кешеләр йөрәген яшәртер көч барын шунда гына, сеңлем, шунда гына, сеңлем, сизендем. Калмык карты табып күңелем күрде, куышында өстен киптерде, җаңгар көйләп мине йоклатты да, шәмен басып Авыр йөткерде. Йокламадым. Гүя хәл белергә керде җирдән барлык тереләр. Төне буе яңа айга улап карлыктылар чүлдә бүреләр. Оныта алмам. Онытырга теләп, күпме тәүбәм җилгә чәчелде. Торган саен хәтер аның исмен тәүбә тапмас җиргә яшерде. Уйланадыр, очрашмабыз инде, бәлки мәңге күрми үләрмен. Соңгы чиктә хуш, бәхил бул диеп, бүләк кулъяулыгын үбәрмен. Китте яшьлек. Инде кызлар чакырып, әрәмәдә тальян чәчәтмәм. Көзгә керәм. Язлар алда диеп, кысыр хыял алда яшәтмәм. Яшьлек, яшьлек. Үпкәләттем мәллә? Адашыпмы, тик бер кабатлам. Кызлар тавы сыман яшькелт җәйрәп, елмаясың бары ерактан. Оныта алмам, инде беркемне дә алай сөя алмам, назламам. Аны күргәндәгедәй гөнаһ тоеп, алсу янып, алсу кызармам. Әрәмәдән тальянымны ишетеп, йөгереп чыга торган кыз бала, сине һич кенә дә битәрләмим, үземнеке итеп кызганам. Мине бүген башка тойгы били. Уелып та куям, уйганып. Халкым көткән иң кирәкле сүзне әйтә алмый чирлим мин, туганым. Әйтер идем, теләгем аннан киң, әйтер идем, аннан көчлерәк. Ул сүз миңа туып өлгермәстән искерер дә үләр төслерәк. Мин төннәрдә торып диңгез эзлим, коры җирдән эзлим җилкәнне. Яшәргә дип җиргә яратылып, без үләргә тиеш микәнни? Елга булып ярлар капшыймын да, урман булып эңгер куертам. Урал белән йөрәгемне урап, Идел белән маңгай суытам. Мин йортымнан иң соңыннан чыктым. Хәер, хәтәр алдан юрала. Зур абзыйлар җепне чуалтсалар, төпчекләрдән очы сорала. Дөнья миңа хөрлек сабан туе. Бар кешесем килә кочасым. Аның гомере өчен үләрем хак, тик ул яшәренә ышансын. Шан Зөһрә. Шагыйрь иткән мине зур югалту, олы кешелек. Шуңа күрә миңа ташламасыз ышанырга тиеш кешелек. Шигырь миңа җиңел бирелә кебек, нәкъ шул печән чапкан шикелле. Күр инде, күр, әнә пакусымнан көлтә-көлтә нурлар сирпелде. Юртак вәзен Нокталардан өркеп, өтерләрдә чәчәп юл сала. Язганымда гөнаһ шомлык сизсәң, борылып карама, халкым, тупсама. Вәгъдәм, халкым, сиңа чамасыз күп. Бурычымны кайтарырга дип укталам. Бер башлагач, барлык тереклекне моңга сугармыйча туктамам. Шунысы жәл, серле авазларны тотмас борын күңел биздереп, минем хакта туган халкын артык сөя дигән нахак сүз йөри. Нишләргә соң? Туган илне сөйсәм, булып чыга микән милләтче? Мин аңламыйм, ник Адам лях булган? Ник чиннардан булган Сунь Ятсен? Интернационалист кылангалаштырып, милләт талау безгә ят им ул. Татар, Рәсәй мең ел түләсә дә, әҗәте кайтмаслык ятим ул. Сөаль, илдә эшләр күркәм торгач, җырга каян килә мәнсезләр? Шунысы хак, безнең күп шагыйрьләр атлы хәерчедәй хәлсезләр. Казан бөек, Тукай, Такташ, Туфан, бар иде әле Сибгат Хәким дә. Бер шагыйрьгә ун шигъри ачкернә тагылып йөри шагыйрь рәтендә. Ачкернәләр миңа ут ачканнар, кайсы эш башына утырып, минем исәбемә китап чыгара, анкетама пычрак тутырып. Китәм синнән, Казан, синнән түгел, исерек сатлыклардан мин туйдым. Күрәсем дә килми, бәдбәхетләр, алар өчен күпме җыр суйдым. Ап-ак күлмәк, җиңнәр сызган улы, күзләр зәңгәр, кайнар каныбыз. Бакусларның сан сыйфаты ничек? Хисапчылар, сажин салыгыз. Күпсенмәгез әле, сагынырсыз. Юксынырсыз, менә күрерсез. Менә монда баскан иде ул дип, Эзләремә басып йөрерсез. Селтәнәбез, кайтаваз Казанда, Селтәнәбез, аваз Уфада. Без Пакуска әле генә төштек, Тиз әйтмәбез, ардык, уф Аллаһ! Төнге трамвайда шигырь яздым, Уракларга айны охшатып. Рәхәтләнәм буш бәхәсләр шавын Кырлы курайларга бушатып. Нинди уйлар борчый сине, Зөһрә? Карашыңда кемгә үпкә бар? Кеше китсә, җирдә сагыну кала. Кемне көтәсең син шул кадәр? Күзләреңнең төпсез тирәнендә оҗмах түгел, ахры чын тәмух. Эндәшмисең. Анда кай арада оҗмах, тәмух беткән буталып. Синең, Зөһрә, барысы да алда. Юлың бара ачык чагылдан. Мин тынычмын, чөнки карашыңда нәкъ тормышчан зирәк акыл бар. Бирнәлеккә килсәк, хәзер аны кызлар җәһәтлиләр кибеттән. Әмма сеңлем вәгъдә бүләкләрен Кияүеңә берүк үзең чик син дебеттән. Тыңла бер кечтеки үгеттә. Үзең чик син, үзең бөгеп кае, энәләрең елдам саплансын. Елак бала, чиле-пешле утын, исерек ирдән Ходай сакласын. Безгә хәзер Ходай да ышанмый. Күптән кул селтәде, беләм мин. Я Аллаһу сылу, син сылуга иркәләнеп кенә көләм мин. Нинди уйлар борчый сине, Зөһрә? Карашыңда кемгә үпкә бар? Кеше китсә, җирдә сагыну кала. Кемне көтәсең син шул кадәр? Сөй, күкрәп сөй! Әйдә, коела бирсен иске күкнең көмеш көрпәсе, Сөю аша матур нәфрәтләнеп, үзеңне тап, көрәш иркәсе. Җаның кыйнап, төсләр аерасың, ак-кара буталган буяуда. Ялгышмасам, бу туган ил үзе төсмерләнә синең хыялда. Сак фигылең, гармония эзләп, ике хисне тигез беркеткән. Илне сөю өчен чык тамчысын энҗе итеп күрсәң, шул җиткән. Ил, ил бит ул. Исеме ни тора? Искә төшкән саен җырлатыр, ялгыш бассаң, сукмый елатыр да, тартып алып, кабат юатыр. Төшке ашка! Күзлек малай чаба, егыла тора тагын егыла. Сайрап әлсерәгән сандугачтай ботакларга куна чалгылар. Тымызык аланнарда тукмач тәме ите пешкән ахры изелеп. Печәнчеләр разведрота кебек бер сукмактан төшә тезелеп. Кызлар һәм егетләр чыр-чу килә, чәчләрендә үргән такыя, сибелә чәчәк кебек җыр сибелә, йокымсырап калган какыга. Бәллүремнең төпләрендә алма кисәкләре бар, алыр исәпләрең булса, барыр исәпләрем бар. Хисегез саф, кызлар, үзегез сак, Сез тагын да матурсыз шул июль аенда. Туй хәстәрен йөкләп, болыннарда җиләк җыя япь-яшь каеннар. Матурсыз сез, кызлар, тагын да. Сөйләндек тә, Иләндек тә сезгә, тик сөяргә мәңге өйрәник. Кызын биргән дала кодагые дөп-дөп биеп йөри, өйрәндек. Сез Язучы Айдар Хәлимнең Печән өсте дигән әсәр буенча эшләнгән радиокомпозиция тыңладыгыз. Әсәр Айрат Арслан укуында яңгырады. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.